думать о будущем, жить полной жизнью, доверять друг другу, идти только вперед. Пенсионные вклады, гарантированный доход. Акбарсбанк – банк ваших возможностей. Алмаз Холдинг России компаниясы Кострома, Красносельский, Орел Зарькан заводларының иң зур акционері. Алмаз Холдинг компаниясы Россияда 1993 елдан бері эшләп, әйдәп баручы күп тармаклы ювелир компанияләренең берсенә әверелде. Аңа бизәнү әйберләрен ясау тармагы, 70ләп шәһәр регионда күпләп һәм ваклап сату, ломбардлар челтәре керә. Ассортиментның һәр даим яңарып торуы, сатып алучыларның һәр төрле зауыгын канәгатьләндереп, заманча дизайн, онытылмаслык яңалык төсмер исти. Уникаль әйберләр ясап безнең мастерлар классикадан башлап авангардка кадәр төрле юнәлешләрдә эшлиләр. Безнең бизәнү әйберләре Россия күләм һәм халыкара күргәзмәләрдә куела һәм югары бәягә лаек була. Сезгә кыйммәтле ташлар кушып эшләнгән эксклюзив модельләр тәкъдим ителә. Шулай ук зур теләк белән индивидуаль заказлар да кабул ителә. Киң ассортимент теләсә нинди зауыкка туры килерлек. Алмаз Холдинг гүзәллек дөньясына безнең белән. Единственная настоящая ценность – время. Салон Mobitel подключит вас к Билайн GSM за 5 минут, но время выбора телефонов и аксессуаров удержит вас надолго. Mobitel – современная сеть современных салонов. Проспект Победы, 43. Людям необходимо общаться. Общаясь, мы делимся планами, чувствами, мыслями. Общаясь, мы становимся ближе. Только Suntel GSM дарит нам неограниченную свободу общения. Только Suntel GSM помогает нам преодолевать любые расстояния. Потому что только Suntel GSM работает на всей территории республики. Татарстан. Республика Suntel GSM. Добро пожаловать в мир Берлони. Мир таких прекрасных кухонь, что хочется танцевать. Берлони. Приятно быть дома. Ко мне вернулись краски жизни. Я вижу все трещинки на асфальте. Легко читаю без очков. Не пользуюсь контактными линзами. Мне помог третий глаз. Специалисты нашего центра способны быстро и безболезненно восстановить ваше зрение. Мы используем уникальные лазерные технологии, не имеющие аналогов в Татарстане. Всего за 20 минут мы гарантированно избавим вас от близорукости, дальнозоркости и астигматизма. Это правда. На все 100. Они подарят вам новое зрение. Эти простые радости жизни! Подари себе радость. Александр ЛТД. В стоматологическом центре «Рифель» самый широкий спектр услуг. Лечение, удаление, все виды протезирования, включая имплантант, гибкая система скидок, компьютерное исследование на радиовизиографе. Всей семьей в «Рифель» без боли и проблем. Тотар радиосы 100,5 FM. Сәгать сайын иң кайнар яңалыклар, татар, рус һәм чит ил йолдызлары музыкасы, күренекле шәхесләр фикере бары тик Татар радиосында 100,5 FM. Яхшыдан баш тартмыйлар.
Hayırlı iş, Tatar Jırı 2002 televizyon festival konaklары. Hayırlı kеш, dostlar, тамашачылар. Hayırlı Яңа ел кичләре белән сезне. Татар җыры фестиваленең яңа ел башында уздырылу инде матур традициягә әверелде. Димәк, быелгы 2003 елда матур сәнгать бәйрәменнән башлана. Һәрберебез өчен дә яңа ел мөбарәк булсын инде. Инде фестивалебезгә ныклы адымнар телик. Менә шундый теләк нәсихәтләр белән фестиваль концертларын алып баручылар Эльза Әхмәтҗанова Һәм Инсаф Абдулла. Инде концертыбызны башлыйбыз. Программабыз башында Татар җыры 2002 телевизион фестиваленең төп спонсорын билгеләп үтәбез. Акбарс банк, сезнең мөмкинлекләр банкы. Эстрада фестивален оештыручылары Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Яңа гасыр телерадиокомпаниясе һәм Барс медиа компаниясе. Спонсорларыбыз Алмаз холдинг, Зәркән компаниясе. Гүзәллек дөньясына безнең белән. Казанда, Чаллыда һәм Түбән Камада аудио-видео товарлары һәм көнкүреш техникасының 7 фирма кибете булган Александр ЛТД сәүдәчеләре. Третий глаз исемле медицина үзәге. Монда өр-яңа җиһаз, югары дәрәҗәле белгечләр һәм монда дөньяны күрү куанычын кире кайтаралар. Сантыл кәрәзле телефон шелтәре Татарстан Республикасын биләп алган иң зур кәрәзле шелтәр. Оскар исемле модалы киемнәр кибете. Монда гына сез Труссарди һәм Чирутси маркалы модалы киемнәр һәм Швейцариянең Swatch сәгатьләрен таба аласыз. Билайн GSM компаниясының Мобитель генераль дилеры. Рифейл стоматология үзәге. Монда гарантиялы дәвалану һәм барлык төр хезмәт күрсәтү каралган. Спонсорларыбызга зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, менә шушы гүзәл бинада 4нче көн рәттән Татар эстрадасында тирән ис калдырган шәхесләр белән яшь йолдызларыбыз да чыгыш ясый. Алар күп түгел, әмма алар чын мәгънәсендә балкып торучылар. Без аларга карап сокланабыз. Җырларның күңелебез халәтенә муафиклыгын тоябыз. Алар безнең янда, алар янәшәдә, алар Алтын Барс халык премиясын дәвалаучылар. Вакыйгаларны ашыктырып, шуны әйтеп үтәсем килә, Татар җыры 2002 эстрада җыр фестиваленең гала концертында алар халык премиясы белән бүләкләнерләр. Ә бүген исә аларның саллылары һәм яшьләренең кайберәүләре сезнең алда чыгыш ясаячаклар. Татар эстрада сәхнәсе төркемләргә берләшеп җырлаучы егетләргә бай дип әйтеп булмый. Шулаймы, Эльза? Мөгаен син хаклыдыр, Инсаф. Бу хәл миңа калса татар халкының җыр сәнгатенә булган мөнәсәбәтендә ятадыр. Тик шулай да бар андый төркемнәр. Әйе, хәзер сезнең каршыгызга чыгачак егетләр залдагы тамашачыны бер вакытта да битараф калдырмый. Ул төркемнең үз йөзе бар. Моның сыры беләсең нәрсәдә, Эльза? Беләм. Ике сүз белән генә әйтимме, күп итеп сөйлимме? Ике сүз белән генә. Аларның яшьлек дәртендә, Инсаф. Шулай каршы алыйк, Казан егетләре.
buye Afgan figen süylegen İtuğan her vakit yerden veren süyle Kışkıneden anlaşılan şadlığım kaygım diğen belemine şadlığım kaygım mine Ой, рахмат, рахмат. Алла керек та түгілі. Міне сіз әлігіне бүтінігізді білесіздер деп дұрыс түгілдір, шулай. Әлбәттә білесіз, Ғабдулла Тукай сөздеріне халық ижад еткен жеріміз туған тіл, матур тіл деген жеріміз яңғырады, біз аны бик яратып башқарабыз. Міне хәр сізге бір яңа бір ғади жыр алып келдік. Жыр да ғади, өзіміз де ғади, бұл яш ғашиқларға бағышлана бұл жырыбыз. Қызғаныша қарсы біз қартайды ғой енді, шулай. Аның сөзде, аның жырының есімі де ғади. Бәғірім. Şanam bağırım, zinde şuna ümitler. Bağırım diğer idim, üzülüp süyer idim. Eğer yanlarımda bulsan tüm gün diğer
Тамакларым әлі шәпетті. Егеттер, мұнда қыздар көресіңіз, өп ма? Шөт мұнда яшта кішілер тұрады. Бик күп кызлар монда, Марат. Әйдә инде. Конечно, әнә теге. Әлі спорлашып алабыз мазырак. Спорлашмайм. Юк, чара. Кызлар дигәннән безнең бер җыр бар. Күңелемдә күзләр дип атала, безнең аранжировщигыбыз Альберт Зиядинов иҗаткан җыр. Бик матур, бик сөйкемле бер җыр. Менә барлык утыра торган. Яшь кызларга. Кемнең күңелендә 18? Менә шул җырны сезгә башкарабыз. Оп! Aşık edip seni görüge Sender gözün kerde göngelge Kerde göngelge Göngelge Yüreğe kerde senin sözler Aşık ettiler güneş yüzler Daralaş ilde büdreşeşler Ziyan, ziyan Sender gözlerin Şaşağı hatırlata senin üzerine Ziyan üzerine Üzerine Yüreğe kırdı senin sözler Aşık ettiler güneş yüzlerin Daralaş ilde büdreşeşler Ziyan, ziyan Sen gözlerin yüreğe kırdı senin sözler Aşık ettiler güneş yüzlerin Daralaş ilde büdreşeşler Ziyan, ziyan Şeşler Ziyan, ziyan Sen gözlerin yüreğe kırdı senin sözler Aşık ettiler güneş yüzlerin Daralaş ilde büdreşeşler Ziyan, ziyan Спасибо. Артур, айда бақыслашайық. Мына мында егетлер көбірек. Қызларға қарағанда. Кызлар күбрәк дим. Yok, егетлер көбірек. Айда, бір ярты кило пряникка. Айда. Мына бір ай бір ойнап алайық. Мына біз Артур белән спорлаштык. Бір пряникка. Мына әгәр бу залда кызлар күбрәк булса, бу җырны кабаттан кызларга башлыйбыз. Әгәр бу залда ир-егетләр, ир-кешеләр күбрәк булса икән, бу җырны әлбәттә ирләргә. Нәрсә? Мин һәр кышкырам егетләр дип, сез "Вау!" дип кычкырыгыз, ямыгыз? Аха, бер кул. Юк, егетләргә дим, мин кызларга түгел. Әйдә, егетләр!
Менің балам қатарақ қышқыра түнне. Vallahi айтамын, тағым қат. Егетлер! Ой! Қызлар да қышқырды бұлай. Айтам бетінде ер. Давай. Қызлар! Өпкең шартлы бейт, достым. Оқатты қышқырасың. Ярар, қызлар көбірек болды ақыры да. Қызлар көп болу себеплі бұл жырны егетлерге бағышлап жырлайбыз. Эх, біз егетлер! Эх, сіз шибер қызлар. Йо-йо. Егіт деген атым бар, тек қызларға шартым бар. Үйленір бұл дейін әйтмәгіз. Шап қызларны көрсемін, қамыт кесім келмей. Қызыл қылар менен үміт етмәгіз. Эх, біз егітлер, эх, сіз шибер қызлар. Яратышы бұлсын яшты гүлбірге бұйық. Эх, біз егітлер, эх, сіз шибер қызлар. Ömürlerini yigitler şehirle buzduruyuk. Kızlar anlayı bilmiler, ileri geldimliler. Nese gelsin mina bu uge. Qarıqda da min yigit, illərə min yigit. Qızlar gülə yigit, digənlər. Biz yigitlər, siz şibər qızlar. Yaratışı bulsun, yaşlı gül birgə bulayıq. Biz yigitlər, siz şibər qızlar. Ömürlərini yigitlər, şəhirlə buzduruyuk. Рота! За мной! Равнение налево! Егетлер birlikte Yirmegiz, koşan toyga deyip gelirmiz. Hallerim ne bilgiz, tizrekinde kilegiz. Şiit kışsa bulsam da, kızlıklarımı bilgiz. Biz yigitler, biz şiir kızlar. Yalan dışı bulsun yaşlı gülbirge bulayız. Biz yigitler, biz şiir kızlar. Yigitler şagirle buzduruyuk. Biz yigitler, siz şiber kızlar. Yaratışı bulsun yaşlı gül birge bulayıq. Biz yigitler, ömürlerini yigitler şagirle buzduruyuk. Zor rahmat. Bek shodmiz sizning oldingizda chiqish asarga. Kelasi uchrashuvlarga qadar sog' bo'linglar.
фестиваль ахырына мин дә җырлый башлармын ахыры, Эльза. Юк, талантлар шын мәгънәсендә халык сайлаганнар җырласын инсаф. Җырлауын җырласында бит, тик менә хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбыз соңгы вакыттагы җырлары озата барма, язмышка ни язган, хәерле юл тели һәйкәлләр җырлары белән төшенкелеккә бирелеп бармый микән дим. Юк, аның репертуарында күтәренке күңелле җырларда бик күп. Әйтик, мәхәббәт шушыдыр, шатланыйк, аңлашуны. Ә инде моңсу җырлар булуы, минемчә, аның репертуарын тагында киңрәк, байрак күрсәтә. Килешәм, Эльза, әмма күңел барыбер күңелле җырлар барыбер күбрәк булсын иде. Халык күңеле моңсуына сыры бит ул инсаф. Әйе шул, күңелле җыр кәефне күтәрә, моңлысы, моңсу җырлар кешене мәрхәмәтлерәк, шәфкатьлерәк итә. Каршы алыйк, дуслар. Сәхнә түребездә Лилия Хәмитова. Саян, төшләрендә күрәм мин сине, төшләрендә генә назлап сөем, күзләреңнән үбәм мин сине. Ничә еллар инде төшләремә үзәкләрне өзеп күрәсең, өннәреңдә Синсез яшәү юктыр күрәсең. Ничә еллар инде төшләремә үзәкләрне өзеп күрәсең. Өннәреңдә түгел, төшләрдә дә синсез яшәү юктыр күрәсең. Төшләрендә генә йөрәгемә тартынмыйча кысып үзеңне, пышылдыймын җаннарымда янып, әйтелмичә калган сүземне. Ничә еллар инде төшләремә үзәкләрне өзеп күрәсең. Өннәреңдә Синсез яшәү юктыр күрәсең. Ничә еллар инде төшләремә үзәкләрне өзеп күрәсең. Өннәреңдә түгел, төшләрдә дә синсез яшәү юктыр күрәсең. Төшләрендә чишмә сукмакларын минем белән генә үтәсең. Ничә еллар инде күл буенда төшләремдә генә көтәсең. Ничә еллар инде төшләремә үзәкләрне өзеп күрәсең. Өннәреңдә Синсез яшәү юктыр күрәсең. Ничә еллар инде төшләремә үзәкләрне өзеп күрәсең. Өннәреңдә түгел, төшләрдә дә синсез яшәү юктыр күрәсең. Өннәреңдә түгел, төшләрдә дә Синсез яшәү юктыр күрәсең. Бизу рәхмәт, бизу рәхмәт.
Әлегенә сезнең алдыгызда өр-яңа җырларның берсе Рәмзия Әхмәтова сүзләренә Оскар Усманов иҗат иткән җыр өннәрендә төш кебек. Дин ярларына ялгыз итмәгез. Biz rahmet, әлегенә сезнең алдыгызда Альбер Шакиров
İcat etken jır яңгырады, тин ярларына ялгыз итмәгез. Аккышлагыз әле зинһар өчен. Альберт Шакиров. Гел сәрвәр сүзләренә. Biz рәхмәт. Гел сәрвәр дигәннән бу ханым белән безне бик нык дуслык һәм дә инде бер-березне аңлау. Сезнең өчен иң яраткан җырларымнан берсе. Әлбәттә бу җырым кайберләрегезгә ниндидер өмет тә биргәндер. Гел сәрвәр сүзләрен Оскар Усманов иткән җыр. Сынатмасын йөрәгем. Эксклюзив кызлары. Biz рәхмәт. Шушы бәйрәмнәр безнең өчен зур, көтелеп алынган бәйрәмнәр булып калсын. Һәм сезнең өчен сәрвәр сүзләрен Оскар Усманов иҗат иткән җыр Шатланыйк.
Afu ite bile güçlü yürek bir günde de gayip takmazsan Şatlanık o sultanlarga yıldızlarını görüp sıkılanık Yakşılık bulsun canlarda yalgışlardan zinhar saklanık Şatlanık o sultanlarga yıldızlarını görüp sıkılanık Yakşılık bulsun canlarda yalgışlardan zinhar saklanık Muradına jite tüze bilgen birevge de ürke kalmasın yazmışlar vakıtından alda mangaylarga özlep salmasın Şatlanık o sultanlarga yıldızlarını görüp sıkılanık Yakşılık bulsun canlarda yağışlardan zinhar saklanır Şatlanık o sultanlarga yıldızlarını görüp sıkılanır Yakşılık bulsun canlarda yağışlardan zinhar saklanır Dostlar bizni жылы qaraş bilen aşık yüzü bilen zorlasın şatılıkları turmuşqa yemiz dep musağadan türge atlasın Şatlanık o sultanlarga yıldızlarını görüp sıkılanık Yakşılık bulsun canlarda yağışlardan zinhar saklanır Şatlanık o sultanlarga yıldızlarını görüp sıkılanır Yakşılık bulsun canlarda yağışlardan zinhar saklanır Yakşılık bulsun canlarda yağışlardan zinhar saklanır
Фестиваль барышында сәхнәбезгә кемне генә һәм ничек кенә тәкъдим итмәдек. Әллә башка җырчыларыбызны мин әйтәм, кулларыннан тартып чыгарып кына бастырыйк микән тамашачы алдына? Юк, үпкәләрләр. Үпкәләрләр микән? Бәлкем кайберләр турында халык телендә йөргән риваятләрне сөйләрбез. Шул мин бераз гына ел язмачысыман бераз килим әле, Тукай әйткәнчә, килим әле, җырлыйм әле. 1976 елның октябрендә бер кыз бала дөньяга килә. Җылак була ди бу бала. Моңлы җылап үсә башлый ди. Шуннан еллар алга чаба, моның моңлы җылавы яшәү рәвешенә, моңлы җырлауга әверелеп калган ди. Алланың рәхмәте, моңлы, шундый моңлы, шибәр туташка әверелгән кыз бала композитор егеткә кияүгә дә чыгып куйган ди. Шикердәшеп яши башлаганнар ди булар. Берсе ки яза ди, берсе җыр җырлый ди. Шулай минсә. Шулай, шуннан киткән ди иҗат җимешләре. Миңа бүген 18, миләшкәем, мәктәп еллары, моңайма. Ник соңгысын әйттең инде? Монсы бит лауреат җыр иде. Булмый инде түзеп, Эльза, булмый. Бер катлылык гел бетерә. Бу инде, хөрмәтле тамашачылар, әлбәттә бер тиклем шаяру. Әмма җырчыбызның исеме бер дә шаяру түгел. Аның үз урыны, йолдызлар арасында үз урыны бар. Әйдәгез, каршы алыйк аны. Сәхнәдә Зөлфия Минхажева.
зур рахмет. Келесі жырыбыз шулай ук өр яңа жыр. Бу жырның бүген премьерасы. Динар Абдуллин сүзләре, Мөхтәр Минхаҗев музыкасы. Кызганма. Шашып яратмасқа, йөрәгеңдә хисләр кызганда, язгы ташкын кебек күкрәп яшә, яшьлек уза диеп кызганма, яшьлек уза диеп кызганма. Уктанганнар, әйдә уктансыннар, су аккандай вакыт узганга, яннар учак булып яши алсаң, узган гомереңне кызганма. Зур рахмет. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, гомеребезне кызганмыйк, узган гомеребезне кызганмыйча яшик. Яңа еллар килә тора, уза тора, без инде улгая торабыз. Әмма ләкин безнең күңелләребез мәңге яшь. Киләсе елларда да шулай күңелләребез мәңге яшь булып калсын. Бер вакытта да картаймыйк һәм инде бәхетле булыйк. Киләсе җыр бик зур рәхмәт. Күңелләребез мәңге 18-дә булсын. Киләсе җырыбызда нәкъ шушы темага багышланган Фердинанд Гайсин сүзләре, Мөхтәр Минхаҗев музыкасы. Миңа бүген 18.
Бик зур рәхмәт. Яңа еллар белән сезне. Бик зур рәхмәт.
Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбыз кабатланмас моңын күңелләрегезгә сибәр алдыннан эстрада сәхнәсенә аның ерак көнчыгыш хәрби диңгез флотында моряк булып хезмәт иткәннән соң килүен әйтми булдыра алмыйм. Алай гына да түгел әле. Әтәнисенең нәсихәтен үтәп, ул Казан авыл хуҗалыгы академиясенә укырга да керә. Димәк, әтисе аны колхоз рәисе итәргә теләгән. Күрәмсең, тик җыр белән кузгалган күңелне шулай гына туктатып буламыни? Шулай шул, җыр моң барыбер җиңгән. Хәзер инде ул күп кенә смотр конкурслар лауреаты. Шул уңайдан татар җырының да. Каршы алыгыз. Сезнең алда фестивалебезнең лауреаты Илсаф. Kıyaş berse ay ettisine ennisine berse kıyaş berse ay İlk günde iki laşın bular bu iki malay Dervişikte iki sabıy berse kıyaş berse ay İlk günde iki laşın bular bu iki malay Dervişikte iki sabıy berse kıyaş berse ay İki şaklık bulup tuğdu bir yula iki malay Termiş gügünde maldıman berse kıyaş berse ay Termiş gügünde maldıman berse kıyaş berse ay İki günde iki laşın bular bu iki malay Dervişikte iki sabıy berse kıyaş berse ay İlk günde iki laşın bular bu iki malay Dervişikte iki sabıy berse kıyaş berse ay Güz aşıp yımgan arada Üter bu iki malay Berse matur, berse bakar Berse kıyaş, berse ay Berse matur, berse bakar Berse kıyaş, berse ay İki günde iki laşın bular bu iki malay Dervişikte iki sabıy berse kıyaş berse ay İki günde iki laşın bular bu iki malay Dervişikte iki sabıy berse kıyaş berse ay Dervişikte iki sabıy berse kıyaş berse ay Berse kıyaş berse ay Berse kıyaş berse ay Hayırlı kech, hürmetli tomoshachilar, qadrli do'stlar, isimlarmisiz? Yo'qqa g'ina bizning Rossiyaning үзәгендә Татарстанда пирамида хасил булмагандыр әйбет. Бұрынғы Мисырда да мусульманнар булган икән. Шушы матур залларда исән-сау килеш, җырга моңга сыкланып, сезгә дә, безгә дә күрешергә насыйп булсын. Һәм чыгышымны дәвам итеп, шаян бер яңа җырыбызны тәкъдим итәбез. Яңа җырларыбызның берсе менә дигәнәк дигән бөтенегезгә дә аңлашыламы? Нәрсә була ул урысчасы?
Әйе, менә. Облепиха мı? Bir gün konsertте bir seyte облепиха дей. Кычкырыша башлады, андан соң аның белән килешергә булдым инде. Мәйтәм булса булсын. Сезнеңчә мишәрчә кырмавык була инде ул, урысчасы репей. Кыскасы тигәнәк. Aşığıdan uzim desem min aşığa aşığa Ayan görüp ilgiresin sin şığasın barışığa Sebep tapkan bulu dige sin yerisin bilgelep Dige mina yağıştan sin buldun inde digenek Digenek sin digenek Ni güsmedin şiddenek Digenek bulmasan belki siyer idim bir geler Digeneksin digenek Ni güsmedin şiddenek Digenek bulmasan belki siyer idim bir geler Yergen digene kuşuydu radit bilesin Sirek yergendegini yaratıp berkilesin Şulay digeş gidip bardın mine gürmi başladın Adım sayın minavına yerine taşladın Digeneksin digenek Ni güsmedin şidderek Digenek bulmazsan belki siyer idim bir geler Digeneksin digenek Ni güsmedin şidderek Digenek bulmazsan belki siyer idim bir geler Hazır yaratan bu gay üzüm Sinen dilini giden min terestegine güzüm Sebep tavıp ilerine yerin hazır gilgelep Digenekler diz kavaşa hazır minnet digenek Digeneksin digenek Ni güsmedin şidderek Digenek bulmazsan belki siyer idim bir geler Digeneksin digenek Ni güsmedin şidderek Digenek bulmazsan belki siyer idim bir geler Digeneksin digenek Ni güsmedin şidderek Digenek bulmazsan belki siyer idim bir geler Zile bu digenek olsun. Bizning turmush kızganычка karşı gel oyun, kilki şu yarıdan gına tırmay, aның мыңсулы koygulu vakitlarda kişi başına jeterlik kile bu dünyada şulay bit her kaysıgız tanış. Bu jırыбыз kübrek şuşının haktadır. Bizning kadirli kişilerimiz gaziz etkeylerini iske alıp kimning isendir, kimning yoktur. Kadirli kişilerimiz etkeylerine bağışlap jırlayım bu yana jırыбызны. Taliyan mıngı.
buki bezenen yebezene Sende zafer bayışan ışıladı Yavrularına etkeyi gitken günde Savrulaşıp yiyin oynadı Etkey gitti, gitti koyut almadı Bizning bilen aldı mınığına Şu günler delyon tavışanı bin Tanılayalımıyım ipleri tünübüne Aman gidem gitken yola boyuna Biri koyutur esile dayala Cevap bulak yetim oylarıma Her gün sarı yaprak Açsam terezemini Kaşık bulup Ayılı günlerge Uşalıp jırlay Tesletle yüzü Yeşili suzgan demlikilerge Tukta buki bezenen yebezede Sende taptan ayşan ışkıladı Yavrularına etkeyi gitken günde Savunlaşıp yiyin oynadı Ukta buki bezenen yebezede Sende taptan ayşan ışıladı Yavrularına etkeyi gitken günde Savrulaşıp yiyin oynadı Savrulaşıp yiyin oynadı
de duymadım. Gitken sağınısam da yollarından duymamam. Gelişecekler üzerinim, ezgen geller sulamazsa avaşlar olmaz ile ayrımlar olmazsa. Gelişecekler üzerinim, ezgen geller sulamazsa avaşlar olmaz ile ayrımlar olmazsa. Sağınısam da yılıma yırmanıp gitmezken ip gülmezsen, üzerinde yalnız olmazsan, yine yalnız gitmezsen. Gelişecekler üzerinim, ezgen geller sulamazsa avaşlar olmaz ile ayrımlar olmazsa. Gelişecekler üzerinim, ezgen geller sulamazsa avaşlar olmaz ile ayrımlar olmazsa. Görüp de duymadım. Gitken sağınısam da yollarından duymamam. Gelişecekler üzerinim, ezgen geller sulamazsa avaşlar olmaz ile ayrımlar olmazsa. Gelişecekler üzerinim, ezgen geller sulamazsa avaşlar olmaz ile ayrımlar olmazsa. Avaşlar olmaz ile ayrımlar olmazsa. Gelişecekler üzerinim, ezgen geller sulamazsa avaşlar olmaz ile ayrımlar olmazsa. Gelişecekler üzerinim, ezgen geller sulamazsa avaşlar olmaz ile ayrımlar olmazsa. Avaşlar olmaz ile ayrımlar olmazsa. Ayrımlar olmazsa. Gelişecekler üzerinim, ezgen geller sulamazsa avaşlar olmaz ile ayrımlar olmazsa. Gelişecekler üzerinim, ezgen geller sulamazsa avaşlar olmaz ile ayrımlar olmazsa. Avaşlar olmaz ile ayrımlar olmazsa. Sizning itibarınızga iriyan jarabız. Bu jirga ümitlerimiz zor. Sizning ko'ngillarga kirib yaratgan jirigizga evriler deb o'ylayman. İlgiz Zakirevki, Nail Nabiyullin so'zlarini minglarga şadlık ileshik. Biz tanışmamız
açılsın urman kırları, şevdire bakkan şişmez suları day, uçsun elliğe bir yılları, uynap şırlar geçiren dostlar, sayrar kızlar gibi birleşik, sarışınlarını jırday vadım, mıngılarga şatlık eleşik, uynap şırlar geçiren dostlar, sayrar kızlar gibi birleşik, sarışınlarını jırday vadım, mıngılarga şatlık eleşik. Uylar çırlar geçiren dostlar, sayrar kızlar gibi birleşik, sarışınlarını yırday vattım, mıngılarga şatlık eleşik. Uylar çırlar geçiren dostlar, sayrar kızlar gibi birleşik, sarışınlarını yırday vattım, mıngılarga şatlık eleşik, mıngılarga şatlık eleşik. Rahmet Vikzor.
Devam ederiz. Şu bölümdeki çıkışları bilen Tatar Jiri 2002 Tatar Estrada Festivali laureatları beygisi tamamlana. Irtege laureatlarını buleklev tantanası uzar. Irtege şulay sahnemizge laureat jırlarının avtorlarından neşek. Bular irtege, hazır ise Tatar Jiri 2002 Estrada Festivali'nin uyuşturuşları bilen tanıştırabız. Tatar Jiri 2002 Televizyon Jir Festivali'nin uyuşturu uzagı reisi, Яңа Вастар телерадио компаниясы генераль директоры Илшат Юнусулы Әминов. Bu vazifani ул инде 3 жыл рәттән башкара. Tatar Jiri 2002 Festivali uyuşturucu uzagı reisi orunbasarı, Tatarstan Devlet Teleradio Kompaniyası reisi Ayrat Minglimullah Sibagatullin. Festivalin uyuşturucu reisi orunbasarı Barыс Media Ябык акционерлык җәмгыяте генераль директоры Марат Мәүлетулы Гәрәев. Ул Tatar Jiri фестиваленең шишмә башында тора. Festivalimizning gенераль спонсоры Akbars Bank. Akbars Bank sizning mümkinlikler bankı. Sponsorlarımız Almas Holding Zerkan kompaniyasi güzellik dünyasına bizning bilan. Qozonda, Şallıda hem Tüben Kamada audio video tovarlari hem kun kuruş texnikasining 7 firma kibeti bo'lgan Alexander LTD savdoshilari. Tretий глаз медицина үзәге. Монда өр-яңа җиһаз, югары дәрәҗәле белгечләр һәм монда дөньяны күрү куанычын кире кайтаралар. Santo kərəzli telefon şiltəri Tataristan Respublikasının bileb alğan ən zor kərəzli şiltər. Оскар исемле модалы киемнәр кибете. Монда гына сез Трусади һәм Чурутти маркалы модалы киемнәр һәм Швейцариянең Swatch сәгатьләрен таба аласыз. Билайн Джульсон компаниясының Mobitel генераль дилеры. Рифейл стоматология үзәге. Монда гарантиялы дәвалану һәм барлык төр хезмәт күрсәтү каралган. Мәгълүмати спонсорлары Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясы, Татарстан Дәүләт телерадио компаниясы, Tatar radiosu, Bulgar FM, Европа Плюс радиостанциялары. Татарстан яшьләре һәм Шәһри Казан газеталары. Спонсорларыбызга алкышларыбызлар. Хәзер сәхнәбезгә чыгачак җырчы Казан тамашачысының концертлары белән азындырмый диясе килә. Әйзе моның мөгаен сәбәбе бардыр. Әлбәттә, беренчедән ул гел юлда Татар яшәгән һәр төбәктән кайтып керми, гаиләсе белән гел гастрольләрдә йөри диясе килә. Гастрольләрдәге гаиләләрне санасаң, бездә муеннан Юк, булар бәхетле гаилә. Икенчедән, Казанга елга бер тапкыр килер дә, концертларын куер да, тамашачы күңелен яулап алыр да һәм тагын китеп барыр. Әмма ул Казан халкының күңелендә. Аның тынгысыз иҗаты әле дә кабатланмас җырлар иҗат итә. Аның сәхнәдәге чагын бер журналист хәтта күреп аның турында Татар эстрадасының примадоннасы дип тә язган иде. Каршы алыгыз сәхнәдә Фәния Фәрхи.
Sinikan Minikan bit minikan Siti atana tetikan Minikan bit minikan Siti atana tetikan Sinikan bit sinikan Bini behdeleyken Sinikan, mine behdeleyken Minikan bit minikan, sidi adana emretken Sinikan bit sinikan, mine behdeleyken Nakanetigan nerede sinikan bit sinikan Suyun ağına itirip o başak durmayken Minikan bit minikan, sidi adana emretken Sinikan bit sinikan, mine behdeleyken Minikan bit minikan, sidi adana emretken Sinikan bit sinikan, mine behdeleyken Sinikan bit sinikan, mine behdeleyken Minikan bit minikan, sidi adana emretken Sinikan bit sinikan, mine behdeleyken Minikan bit minikan, sidi adana emretken Sinikan bit sinikan, mine behdeleyken Sinikan bit sinikan, mine behdeleyken Sinikan bit sinikan, mine behdeleyken Dostlar, hayırlı kez şunlar. Şovlap, gırlap, oynap, gülüp, jırlap, beyip, bik көңіллі keyifler bilen 4-cü gününde rahatlanıp bayram etemiz. Biz jurtçular bayram etemiz, bilmeyme sizning keyifler neşek dostlar? Eşitmeyim. Evet. Mine 4-cü gününde men özüm de şuşu jırlar dulqınında dulqınlanam, konsertlar qo'yarım, ijodlar dostlarım bilen aralaşam, hem tomoshachilarimiz bilen ne g'ajab, bugün eng shap tomoshachilar, eng dardli, eng keng ko'ngilli. Motor sizlar uchun gina aytmayman, alla endi shu binoga o'zingiz uylanib bitdingiz, alla endi bugün bizni bek yaratib kelgansiz. Rahmat sizga, bayram bilan. Bayramning rahatda endi shu alqishlarni tinglab. Şundan da, bundağı bayram әлі yurunda, mine siz sahne altındağı bayramını ko'rsangiz. Artistlar, jurtchilar o'zaro neshikkina bir-birisi bilan oralashularni ko'rsangiz. Ul keng ko'ngil bilan birsin-birsi siylov deysizmi? Motor so'zlar bilan, jur so'zlar bilan. Şundan da shu turmushda jurlab, shoyarishib, keng ko'ngil bilan motor etib yasharga nasib bo'lsa edi. Көңілләргә яқты йылмаюның нурын сибеп яшә иде дә. Кояш нурын каплар булып булып, йөрәкләрне ялмар бер ут булып, араларга нахак сүз керә. Араларга нахак сүз керә.
gayret süyle süzleriniz Hakkı yürümek Gayret süyle süzleriniz Hakkı Ağır oyunları toktap kaldı. Doğrun emri bastım da Yollanmagan hırlar baş ucumda Yollanmana aya bastım da Жеңілуім мекен аяқ астымдағы бұл көрілер Бәхіт мекен бәхітсізлік мекен үрлер яулап ұзған қымырлар Бір яңа жырымыз шушы фестивальға мақсус әзірленген жырымыз Урал Рашитов Марат Кабиров Ұртқан Sığılmayışa Örler yaulap Ömür itildi Örler yaulap Ömür itileri Ufkunlarga bugün kitirdi Ufkunlarda Asılana bıkırım Canlarımda Yanlarıma kilme Kullarını tutma kulımı Deşne mine deşne Kilme yanlarıma Kullarını tutma kulımı Ufkunlarga başını verirlik Kesişine almaz ağırlıkla Çingip çıkar keregidim bit Ufkunlarda sınmanla bakırım Canlarımda Kuratımda kelmeyin Canımlarım Canım davullu Git yanımdan Көрсәтәсем келмей Ярдәмләргә мохтаҗ Шагымлы Yürüler yavla,
барған сайын үрде тиреңірек екен ұққынар ұққынарды атқылап тұрам жанарымда алыр маңына дәшіме миңа келмей анарыма бұларыңды қызбақлыма дәшіме миңа дәшіме келмей анарыма бұларыңды қызбақлыма дәшіме миңа дәшіме келмей анарыма бұларыңды қызбақлыма бұларыңды қызбақлыма Рахмет, достар, рахмет, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Күтәрелгән дәрәҗәләрегезнең игелеген күреп сезгә яшәргә насип булсын. Ә инде безне җырчыларны шушы сәхнә биеклегенә күтәргәнегез өчен сезгә мең рәхмәт безне зурлаганыгыз өчен. Сезгә шушындый матур яңа ел кичләрендә бара безнең шушы матур бәйрәмебез. Яңа ел бүләге булып яңгырасын. Ак кардай, ак теләкләр сезгә шушы җырыбыз аша. Илгиз Закировның тагын бер яңа җыры сезнең өчен бүләк булып яңгырасын. Күбәләкләп яуган аттык карлар килеп куна битем ачыларына күзләремдә айнәм йолдыз нуры бөтерелем хисләр чагында әмма күрмим яуган карларны да җилдәгеләшеп үткән карларны да миңа бүген сөям дидең Кыш көнендә пешкән сөям дидең Әмма күрмим яуган карларны да җилдәгеләшеп үткән карларны да миңа бүген сөям дидең Кыш көнендә пешкән сөям дидең Күкрәгемне кысып җылытырмын Сөям дидең сине шөтләм Мондый матур назлы сүзләрне бит Мин тик тәүге тапкыр ишетәм Әмма күрмим яуган карларны да җиләгеләшеп үткән карларны да миңа бүген сөям дидең Кыш көнендә пешкән сөям дидең Әмма күрмим яуган карларны да җилдәгеләшеп үткән карларны да миңа бүген сөям дидең Кыш көнендә пешкән сөям дидең
yauğan appak varlar Girip bulsa beydim aşılarına Günlerde balla şiyetleme Öğün köpük senin aşağında Emme görmeyim yauğan barlarınızda Jitekleşip ötken barlarınızda Ümitmin ağabugün diyem deydin Aşkınında düşken şiyem deydin Emme görmeyim yauğan barlarınızda Jitekleşip uzgan barlarınızda Sen gitmin ağabugün diyem deydin Aşkınında düşken şiyem deydin Sen bitmin ağabugün siyem deydin Aşkınında düşken şiyem deydin Aşkınında düşken şiyem deydin Şuşu binalarda bir alkışlarınızı tağın bir katınlap kalayım әлі. Tezgine bulmaz bu günler. Rahmet dostlar, rahmet. Rahmet alkışlarınızga. Xuday Tağala artık көрмесін бүгінгі күнні деп айтам. Çünkü şuşu gün bulmasqa da mümkün еді бит. Мен хаман шулай қабыл етем. Заманасы шундай. Әркім өзі үшін яшай тұрған замана. Өзі үшін эшлей, өзі үшін байлық жия. Хатта біз де жырчылар да шушы сәхнәдәге барыбыз да өзебезнең кулыбыздан, көчебездән ничек килә, шулай эшлейбез, шулай җырлыйбыз. Әлбәттә, килер бер көн аның безнең җырчылар өчен дә аерым бер ниндидер системасы булыр, киләчәгебезгә өметле, ышанычлы ниндидер таянычлар булыр. Әмма бүгенгесе көненә рәхмәт. Рәхмәт. 3-нче ел инде шушы матур фестиваль бара. Без инде соңгы елларда әйтәбез, тел дибез, милләт дибез, сөйлибез. Кылган гамәлләребезнең берсе менә бүгенге шушы җыр фестивале дип авыз тутырып әйтергә мөмкин. Рәхмәт җегетләргә. Мин ни өчен әйтәм, бүгенге көн булмаска да мөмкин дип. Бары тик үзләренең тырышлыклары, уңганлыклары һәм милләтебезгә тугрылыклы булулары аша эшләнелгән бәйрәм бу. Безнең өчен дә, сезнең өчен дә. Безнең өчен җырчылар өчен бик зур бәйрәм, чөнки без үз казаныбызда кайныйбыз. Үзебезнең сәхнәләребездә Россия буенча йөрибез. Менә бүген без бергә кушылдык һәм менә шушы бергә кушылган көч ул барыбер зур көч дип әйтәсем килә. Милләтебезнең киләчәгенә, якты, матур киләчәгенә бүгенге кылган гамәл бер зур адым. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә, Татарстан телевидениесе, яңа гасыр. Рәхмәт сезгә, Барыс медиа. Рәхмәт сезгә, Марат Мәүлидович. Рәхмәт сезгә, Илшат Юнусович. Шушы җырыбызны минем бирмен дигән ерләргә багышлыйм килә. Ул ханымнар сезгә дә килә. Багышлыйм. Милләтебез өчен янып күйеп яшәгән сезнең өчен. Казанга киләм димиләр, Казанга кайтам диләр. Үзем читтә күңелләрем, Казанга калган диләр. Зәңгәр күкне бүлгәлим дин, йөзсәдә Allah buyursun, yaşarız bir bütün millet bulup Zengin kökünü bülgelimdi, yüzde de kara bulup Allah buyursun, yaşarız bir bütün millet bulup Tatar halkının tarihı
Akşı bergen kişiler Tatar doluları bilen Gururlanıp yeşiller Senger kukine bulgalimdi Yütse de para bulur Allah buyursa yaşar biz bir bütün millet bulur Senger kukine bulgalimdi Yütse de para bulur Allah buyursa yaşar biz bir bütün millet bulur Bütün dünyada yaşav üçün her totar balasının kıybalası Tağdarısın merkezde kazanın Senger kukine bilgayindi yüzse de Allah buyursa yaşar biz bir bütün millet bulup Senger kükünü bilgayindi yüzse de para bulup Allah buyursa yaşar biz bir bütün millet bulup Leyla Davlatovanың Reismandanov kuyuna ijod etilgan jırımız Yangırı Rahmat Mine şulay bizni motor etib, alqishlab, kelajagimizga umid bilan qarab o'tirganimiz uchun. Senger kukinde bilgalimdi, yüzse de para bulur. Allah buyursa yaşar biz bir bütün millet bulur. Senger kukinde bilgalimdi yüzse de para bulur Allah buyursa yeter biz bir bütün rahmet Allah buyursa yeter biz bir bütün millet bulur bir bütün millet bulur bir bütün millet bulur Woke up in New York City in a funky cheap hotel. She took my heart and she took my money. She must have slipped me a slipping pill. She never drinks the water, makes you all
Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчы алдыннан бик шагыйребез Габдулла Тукайның сүзләрен яңадан искә төшереп үтәсе килә. Ул үз иҗатына карата күк йөзендә 3 йолдыз бар. Пушкин, Лермонтов һәм мин дигән. Ай-һай, кыю белдерү ясаган Тукай үз заманына карата. Нигә әле син аның искә төшердең? Әллә киләсе җырыбыз Тукай шигыренә буламы? Юк, Тукай шигыренә түгел, Эльза. Йолдыз дигәннән искә төште. Йолдыз. Йолдыз булып та буламы соң ул инсан? Хәзер сәхнәгә чыгачак йолдыз үзенең тырышлыгы белән дә, таланты белән дә ничә ел рәттән инде татар башкорт эстрада сәнгате күген балкытып, нур сибеп, яктыртып тора. Каршы алыгыз. Ерак араларны якынайтып, сезне сагынып килгән Айдар Галимов. Girdim, yazığı başkan, hükrəv bulub, tövbeleysen, bulup yavur, yazığı umar zayyar alıb, umar zayyar, uzamasın ömür zayyar. Şeşetleri üssem yürek Hibe yazsın Ütkenlerini iske alıp Yazgı umar zayyar alır Umar zayyar Uzamasın bümür zayyar Yaşlı yarım benim kaya Yaşlı yarım benim kaya Bekirdi yazığı başkan Kukrav bulur Tevgeleysen Bulup yavur Yazığı umar zayyar alır Umar zayyar Uzamasın ömür zayyar Yaşlı yarım benim kaya Исәнмесез, туганнар, исәнмесез. Казаннар, татарстанлылар, ялкынлы кайнар сәлам Башкортстаннан. Башкортстан башкортларыннан сәлам, Башкортстан татарларынан сәлам. Чынлыкта бу әйдә кул чабабыз. Рәхмәт.
Шынында бу фестивальнең Татарстан шикләреннән чыгып, чит республикаларда яшәүчеләрен дә чакырылуы мин зур нәрсә дип әйтәсем килә. Рәхмәт әйтәм беренче чиратта Татарстан халкына, Татарстан тыңлаучыларыма, тавыш биргәнегез өчен, әлбәттә оештыручыларга, мотор итеп зурлап чакыра белгәнегез өчен. Чынында җыр ул көчле нәрсә. Татар җыры ул Татарстан шикләрендә генә бикләнеп кала торган төшенчә түгел. Татар җыры ул Русия киңлекләрендә, дөнья киңлекләрендә. Шуңа күрә дә киләчәктә тагын да күбрәк чит республикалардан, хәтта чит илләрдән, чит өлкәләрдән дә татар җыры нәтиҗәләрен ясарга киләчәктә җыелсак, тагын да көчлерәк, тагын да әһәмиятлерәк булыр иде кебек. Тагын да зуррак вакыйга булыр иде кебек. Мин аңлыйм, дусларым, 3нче тапкыр вакыт шул тиклем тигез үтә икән. Менә инде 3нче тапкыр. Бер кайчан да һәр вакыт шулай булган кебек, һәр вакыт нәтиҗәләр ясаган кебек, һәр вакыт татар җыры яшәгән кебек. Элек ничек яшәдек икән без дип тә уйландырып куйдыра. Быел, әлбәттә, яңалык, яңа зал, яңа атмосфера, яңа сәхнә, яңа җырчылар да күп. Яңа атмосфера дигәннән, менә бу залны җылытырга безгә үзебезгә кирәк инде, туганнар. Залда сездән тора. Бу залның әле җаны юк. Аның җанын менә сез бирә аласыз. Сезнең алкышлар, сезнең елмаюлар барысы да бүген шушы залны җанландырыр дип әйтәсем килә. Җырыбызны җанландырыр бүгенге тамашачы бигрәк тә. Шуң күңелдән әйтәм, мин һәрбер концертта булдым, беренче тапкыр шундый бик җылы атмосфера, бик җылы караш. Рәхмәт сезгә. Шулай булсын, артыгын. Җырыбыз, беләсезме, без инде соңгы вакытта Татарстан белән соңгы вакытта түгел, гомумән шулайрак килеп чыкты. Татарстан телевидениесен без күрмибез, күп кенә радиоларны ишетмибез. Үзебезнең нинди җырлар популяр, нинди җырларны тыңлыйлар икәнен дә бик белеп бетмибез. Бердән-бер соңгы вакытта мөмкинчелек килеп чыкты, ул да булса интернет челтәре аша, интернет челтәрендәге безнең сайтка бик күп казанлылар керә. Бик күп казанлылар тәкъдимнәрен, теләкләрен тапшыралар. Рәхмәт сезгә шуның өчен. Һәм менә бу җыр, ни өчен сөйлим барысында, бу җыр нәкъ шул сайтта сорау буенча башкарылды. Умырзая, Урал Рашидов, Гөлнара Рашидова, бигрәк тә яшьләр, яшь кына сорыйлар бу җырны. Әлбәттә, бу берникадәр кабатлану күктә килеп чыкты. Хәниянең җырдан берникадәр ошаган шушы җырга, аның бер түгел 8 биючесе, 4 кыз һәм 4 җегет. Мин инде әлбәттә Уфадан алата җегетләр алып килә алмадым, мин үзем килдем. Хәниянең 4 җегете урынына үзем биячәкмен бүген, туганнар. Тырышып, булдырмы, юктырмы? Әлбәттә, мин тырышачакмын. Авылдагы җыр, шулай ук шушы интернет сайтына яшьләр кергәч, элекке җырларыгызның берсен алып килмәсез микән диелгән тәкъдим ясалды. Нәтиҗә генә ясау булмасын, үткәннәргә әйләнеп кайтуда булсын татар җыры фестивалендә. Шул җырларның берсе Владислав Шарифуллин, Радик Хакимҗанов, Нурланыр әле минем күңелем.
şakır şakırgına özüne şakır şakırgına özüne Tınğı birmey seni sağnularım Güzellerine düzeyinde sindip sazılanlarım Düzemeli düzemeli mehabetin yalgınına aşkına başı eğilirmin sina hikmini şakır şakırgına özüne özüne Туғаны, жылы атмосфера, жылы Қараша районлардан, келушілеріміз Алексейский районынан, қонақтар бар еділер, Орша, әлбәтте Орша районынан, қайтташсыз, қайтташсалам, жеткірсіз. Мен залда бек көп. Білесің, бүгін жанаты, шындай күн, бүгінгі концертін шындай матур етіп, Қазан егілдері башылады. Қазан егілдері мен ешкені бар еді, көрдім сахнадан бірінші тапыр. Молодцы, чем хуже премьер-министрдан, чем хуже Ивановский, чем хуже Каған нәрсен, отпетые мошенники, например. А бұл Қазан егілдері, татар жары. Әлбәтте Лилия Хамитова, әлбәтте Ильса Достым, әлбәтте Зульфия Минхажева, әлбәтте Хания. Алдағы жырымыз былтыр бірінші тапқыр яңғырады татар жыры 2001-де. Бұл жыр Зефар Достым Хайретдинов. Ижад еткен Зефарның әрбір жыры дерлік ол популяр жыр, әрбір жырында шарап мұңы деп айтамын. Мұнысы енді біраз шойыру, батыш, шыны. Бұл бүйенің постановщигі Украинаның атазан артисі Олег Николаев. Ол тәржімәсін сұрап тұрмады бұл жырның. Тыңлады да жырны, өзінше қойды. Неше қыз сеніңге? 4 қыз. Мына сол 4 қыз арасында ересіңдер, соңынан бірсінің барысынан да бірсі де қалмасын. Мұға көресіз. Гүлнар Асабирова, Зефар Хайретдинов, сеннен башқа. Atmayı
Сен болмағаш йылдызларның киме яктысы. Сенің білән генә тормыш ямлы, сөюнеңдә синең татлысы. Аялар тормышка ашмый, күңелем назлардан ташмый, көннәрдә төнгә әйләнә. Синнән башка яшәүдә яшәү түгел, сине генә көтә күңел, мин үземдә үзем түгел, синнән башка. Синдәгенә сөю синдән наз, борчуларның барын онытамын. Син булганда жанда токташ яз, аялар тормышка ашмый, күңелем назлардан ташмый, көннәрдә төнгә әйләнә. Синнән башка яшәүдә яшәү түгел, сине генә көтә күңел, мин үземдә үзем түгел, синнән башка. Яшәүдә яшәү түгел, сине генә көтә күңел, синнән башка. Синең сөю дәшәтиңлекләргә, синең сөю инде өметкә. Синең сөю язмыш бүләгедер, синең сөю миңа бәхеткә. Аялар тормышка ашмый, күңелем назлардан ташмый, көннәрдә төнгә әйләнә. Синнән башка яшәүдә яшәү түгел, сине генә көтә күңел, мин үземдә үзем түгел, синнән башка. Яшәүдә яшәү түгел, сине генә көтә күңел, мин үземдә үзем түгел, синнән башка. Мин үземдә үзем түгел, синнән башка. Мин үземдә үзем түгел, синнән башка. Яшәүдә яшәү түгел, сине генә көтә күңел, мин үземдә үзем түгел, синнән башка. Анда жүрміз Сандуғаш Мориталығы. Ол бізге татар халқына, татар санын яратты, яшауші. Онымен туған жерінен яратты яшаушыларға туыры келе көк. Мен бұл жырының алдынан шонтағы мұртаға бағыда өтесін келе. Салынған көпірлер өзілмәсін. Оғада бетім біздің Татарстан Башқұртстан арасында индір административшіклер бигрәк тә иҗат юлында, бигрәк тә сәнгать юлында булмады һәм ул булмасын иде. Безнең хакыбыз юк. Хакыбыз юк. Без бергә булганда көчле, без бергә булганда киләчәгебез бар. Шушы күперләрне без үзебезнең көчтән килгәнчә һәр вакыт саклап калырга.
тырышыбыз. Алдағы жырыбызны туған елге, туған жерге бағыштап. Зіғар ғали тыршығы, оралыр ашық көкей, сандуғаш, мама. Bir sandığaş mağın tыңладым, сағынуға, сары сағышқа, төзе алмай, ұшылып жырладым. Сайра, сайра, сандуғашым, қызыл парлар бұрап яуғаншы, байтып қалайым әлі жерлерде ятып қалғаншы. Сайра, сайра, сандуғашым, қызыл қырлар бұрап яуғаншы, байтып қалайым әлі иллеме, шет жерлерде ятып қалғаншы. Шет елнің сандуғашым, ярый сен келдің, башқайымны салып жерлерге, қайтам туған жерлерге. Сайра, сайра, сандуғашым, қызыл қырлар бұрап яуғаншы, байтып қалайым жерлерде ятып қалғаншы. Сандуғашым, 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 сандуғашым. Uylar uçtu tuğan yaklarga, sandуғашлар қонып тирекке, өзекlerini үзген чақларға. Сайра, сайра, сандуғашым, қызыл қырлар бұрап яуғаншы, байтып қалайым әлі иллеме, шет жерлерде ятып қалғаншы. Сайра, сайра, сандуғашым, қызыл қырлар бұрап яуғаншы, байтып қалайым әлі иллеме, шет жерлерде ятып қалғаншы. Сайра, сайра, сандуғашым, қызыл қырлар бұрап яуғаншы, байтып қалайым әлі иллеме, шет жерлерде ятып қалғаншы. Сандуғашым, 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 сандуғашым.
Olması. Kövser Aşarikova. Nail Şaymardanov. Alma bulsan bir par alma, arılar ömürü kişerbiz. Utların birge yutarbiz, suun birge işerbiz. Utların birge yutarbiz, suun birge işerbiz. Olmasıla, baldan tatlı şirbetle, yanıp sıyıp birge yaşır, bal şirbetten kıymetli. Olmasıla, baldan tatlı şirbetle, yanıp sıyıp birge yaşır, bal şirbetten kıymetli. Irinlerin düşken cilek, bit ışıların alma. Yanlarından gitme yırak, yıllarından yuvalma. Yanlarından gitme yırak, yıllarından yuvalma. Olmasıla, baldan tatlı şirbetle, yanıp sıyıp birge yaşa, bal şirbetten kıymetli. Alma bulgaç, alma bulsun, ağaçında ülgürsün. Şitken vakit almaları, bizning üçün üzülsün. Şitken vakit almaları, bizning üçün üzülsün. Olmasıla, baldan tatlı şirbetle, yanıp sıyıp birge yaşa, bal şirbetten kıymetli. Olmasıla, baldan tatlı şirbetle, yanıp sıyıp birge yaşa, bal şirbetten kıymetli. Olmasıla, baldan tatlı şirbetle, yanıp sıyıp birge yaşa, bal şirbetten kıymetli. Yanıp sıyıp birge yaşa, bal şirbetten kıymetli. Bal şirbetten kıymetli, bal şirbetten kıymetli. Bekoplarning so'rovlari bo'yicha tag'in bir deyib ko'rsatam. Hamza mana sizning so'rovingiz bo'yicha. Men angladim. Olmasıla, baldan tatlı şirbetle, yanıp sıyıp birge yaşa, bal şirbetten kıymetli. Olmasıla, baldan tatlı şirbetle, yanıp sıyıp birge yaşa, bal şirbetten kıymetli. Yanıp sıyıp birge yaşa, bal şirbetten kıymetli. Bal şirbetten kıymetli, bal şirbetten kıymetli.
тамашачыбыз, иртәгәсе көн татар эстрадасына яңадан яңа лауреатлар алып килер. Ел вакыйгасы буларак татар җыры 2002 эстрада фестиваленең иң зур бүләге Алтын Бар статуэткасы тагын 16 лауреат кулына тапшырылыр. Бүген сезнең алда чыгыш ясаган йолдызларны кабат сәхнәгә чакырабыз. Бүгенге бәйрәмдә үзенең иҗатын иң гүзәл әсәрләр белән сәламләделәр. Казан егетләре төркеме. Лилия Хамитова, Зөлфия Минхажева, Илсам, Хания Фәрхи, Айдар Галимов, татар җырының гомере озын булсын. уңышлар сиңа татар җыры. Хөрмәтле тамашачыбыз, иртәгә сезне шушы сәхнәдә узачак Олы бәйрәм фестивалебезнең лауреатларын бүләкләү тантанасында гала концертта көтеп калабыз. Безнең белән татар җыры белән калыгыз.